Еш кына каберликте булганда кешене ерләгәндә бик күп ыгыз сыга. Берәүләр аяк менән индерергә, икенчеләр баш менән, кемдер яназа намазын каберлеккә инер алдыннан укыгыз, кемдер улай дөрес түгел дип әйтә. Кабердә унда 2 метр кадырганмы, метр ярыммы кул бирешмәгез, аракы эсә башлай, кемдер унда шуның туралы берәй тавыш хат яки видео булһа, ерләү турасында бик яхшы булыр иде. Мәсәлән, мин үзем аңламайым, кешене югас, кәфенләгәс иң тәүдә өй алдында сүрәләр укыйлар, азактан каберлеккә инер алдыннан, шунан кабергә һалгас, һәм башкаһы. Яназа алдыннан тәһарәтле булырга кирәкме? Беренчедән, яназа алдыннан яназа намазы кылыр өчен әлбәттә тәһарәтле булыр кирәк. Икенчедән, кардәшләр, менә бұл озын һорауга һәм шуга охшаш һорауларга кыскаса гына ашлай дип җавап бирергә була. Бөтә уйдырмаларны, бөтә хөрәфәтләрне, бөтә бидгатьләрне ибет. Монда атып китә алмайбыз. Мин бер тапкыр әйткән бит шу җавапларның берендә иң күп бидгатьләр ысынлап та ана шул яназа көнендә була шикелле ул безнең халыкта. Бөтенләй дингә кагылышы булмаган кешеләр әллә кайдан әллә инде мәгълүмат китереп сыгара. Менә яшьлектә шулай язылгайны, Агидел журналында шулай язылгайны, безнең бабайлар шулай та тургайны, булай та тургайны. Менә бөтә уйдырмаларны, ибет, тәхлилләп ултырып булмай, анализ яһап булмай. Һәр бер әйткән кешенең сүзенә кыскасы гына, менә бармы белгән кеше? Гарәпсә китапты тотып караган, гарәпсә белгән. Был яназа турасында күптән барыһы язылган бит инде. Мәсәлән, шул Ханафи мәзһәбенең Ихтияр дигән китабы бар. Шунда бик анык язылган барыһы. Башка китаптар бар. Менә Ахкамул Җаназа дигән китап бар, мәсәлән, бит. Бер галимнең һәм уга охшаш китаптар күп. Шуга әгәр яназа көндә шул теге имамды сакырган икән, ул имам консультант булып тора, шул көндә һезгә нимә әйтә, ана шуны тыңлап кына эшләгез. Һәр бер әйткән кешенең бит, гафу итегез, аракы исе изелеп торган бабай килеп теге кәңәштәр бирә башлай. Балайтмагыз, сыгыл әйтмәгез, һин ситкә китеп тор дигән мак. Улай бардак була инде ул, бардак, фауда. Шуга әйдәгез тәртипкә утырга өйрәнәйек халык буларак. Әгәр укыган кеше бар икән, бит, ана шул сыгармагыз алга, янды көйдереп теге бөтенләй намаз кылмаган кеше. Нисек намаз кылмаган кеше ул ниндидер кәңәш бирә алсын? Ул үзе бәлки тәһарәтсез килмәгәндер. Яназа хөкемдәрен шунда өйрәтә башлай. Ул бит, кардәшләр, булмай улай. Шул имамдарды ла яклар кирәк ул. Чөнки теге еш кына белемле кешеләр бик теге басалкы, етмәһә теге яшь буһа мәсәлән, бит. Улар теге кешене басып, безнең түрәләр һымак, бит, өйрәнмәгәннәр. Шуга имамдарды яклар кирәк, белемле кешеләрне яклар кирәк. Менә без халык буларак бер нәмә өйрәнергә тиешбез. Әгәр галим бар икән, галим буганда телеңде тый, оста буганда кулыңды тый дигәндәр бит. Менә шулай. Кыскаһы бында һорау бик озын булды. Җавап та озын талап ителә. Ләкин кыскасы тагын әйтәм, яназа көнендә кылынган төрле бидгат, хөрәфәт, уйдырмалар, әкиятләрнең һәр береһен тәхлилләп ултырып булмай. Белгән кешеләр генә ана шул яназаны дөрес итеп yerine иткереп куйһын.